Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әтиәниләр мәктәп ашханәләре белән һәм бердәм дәүләт имтиханын тапшыру процедурасы белән гамәлдә таныша. Яшүсмерләр табигатьне саклый. Азнакайлылар Нәүрүзне каршы алды. Калабызда әтиәниләр белән мәктәпләрдә балаларга ашау тәкъмин итүчеләр очрашты. Мондый чара Әлмәттә беренче тапкыр узды. Туклану оештыручылар белән 25нче мәктәптә үткәрелгән очрашуда калабызның төрле мәктәпләренең әтиәниләре катнашты. Теманы Линә Хәсәншина дәвам итәчәк. Еш кына әтиәниләрдән мәктәп ашханәләрендәге ашату буенча кинаяләр ишетергә туры килә. Бу мәсьәлә урында тикшерелеп хәл ителсә дә, әтиәниләрдә балалар да гадәттә ике фронтка бүленә. Канәгать булучылар һәм канәгать булмаучылар. Сорауларга җавап бирү максатыннан уку йортларын кайнар ризык белән тәэмин итүчеләрне ата-аналар белән очраштырдылар да инде. Поставщик наш новый, который кормит детей, приехал в город для того, чтобы рассказать родителям о меню. Меню у нас новое по сравнению с прошлыми годами, мы внесли изменения. И для того, чтобы родители увидели это меню сами. Әлмәт районы мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская сүзләренчә, гадәттә әтиәниләр мәктәптәге туклану турында балалар сүзләреннән генә белә, ә бирегә килеп кызыксындырган сорауларга җавап алырга була. Родители спустятся на первый этаж в столовую и попробуют все блюда из школьного меню. Кроме того, что родители попробуют, мы пригласили сегодня поваров со школьных столовых для того, чтобы объяснить, показать, провести мастер-классы, показать им технологию приготовления блюд по новому меню. Ирина Павловская сүзләренчә, бер үк предприятие әзерләп китергән ризык төрле мәктәптә төрлечә булырга мөмкин. Бу һәр ашханәдә аларны төрле пешекче әзерләүгә бәйле. Готовят разные повара, и блюдо действительно может выглядеть по-разному. Повар готовит его по технологической карте, но тем не менее блюда могут отличаться. Я думаю, что после сегодняшнего мастер-класса во всех школах у нас внешний вид блюд будет одинаковый. Презентация вакытында әтиәниләр азык-төлекнең каян килгәнен, менюга нинди ризыклар кергәнен белә алды. Линә Хәсәншина, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Математика һәм рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын тапшыру аттестат алу өчен мәҗбүри шарт. 7нче ел инде әтиәниләр чыгарылыш сыйныф укучылары психологик яктан әзер булсын өчен мәктәпне күп еллар элек бетергән олылар үзләре дә бердәм дәүләт имтиханын тапшыру процедурасы белән гамәлдә таныша. Металлорамка каеш, юбка күлмәктәге сәдәфләрендә сизеп тиешле сигнал бирә. Шуңа күрә бердәм дәүләт имтиханын тапшыру аудиторияләренә электроисәпләү техникаларын алып кереп булмый. Телефон сәгатьләрен калдырып, имтихан тапшыручылар металлорамка уза. Аннан инде 1 сәгать дәвамында рус теле буенча бердәм дәүләт имтиханы биремнәрен шишә. Тапшырып карауда катнашып, әтиәниләр имтиханның барлык этапларын үтә һәм үзләрен балалары урында тоеп карый, ди оештыручылар. Сегодня Альметьевский муниципальный район принимает участие в всероссийской акции «Единый день сдачи ЕГЭ родителями». Эта акция проводится на базе 12-й школы. Школа является долгие годы пунктом проведения единого государственного экзамена. Бердәм дәүләт имтиханын беренче тапкыр тапшыручылар арасында Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов та бар. Биремнәр әллә ни авыр дип әйтерлек түгел ди. Айдар Маратович үзе имтиханын 4-легә тапшыра алуына ышана. В действительности процедура, по-своему немного нервная. По сути, я человек, который, так скажем, ради пробы это делал, но уже примерно понимаю, что, так скажем, для 11-классника на самом деле это волнительное мероприятие. И, к сожалению, других вариантов оценки качества пока не придумали, поэтому вот приходится с этим мириться и работать в рамках сдачи ЕГЭ. Гөлнара Юнусова 3 бала әнисе. Быел улы 11-нче, ә кызы 9-нчы сыйныфны тәмамлый. Я хотела узнать, чем дети вообще занимаются на ЕГЭ, на ОГЭ, и что предстоит моему старшему сыну и средней дочери. Потому что они очень нервничают, это очень ответственный момент. Во-первых, это нужна поддержка от родителей, от учителей. И самое главное, доверие. Нужно доверять своему ребенку, что у него все получится. Бу чара әтиәниләр һәм балалар өчен махсус оештырылган. Аның максаты дәүләт сынауларын узучылар һәм аларның якыннарын артык борчылудан арындыру. Линә Хәсәншин, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Нур психологик үзәгендә бер көнлек экологик форум уздым. Үсмерләрне табигатьне сакларга чакыручы чарага килүчеләр Татарстанның Будет чисты экологик хәрәкәте, аның эшчәнлеге һәм мөмкинлекләре белән таныштым. Спикерларны исәпкә алып, 60 кешене җәлеп иткән Экодей форумы Әлмәт яшьләрен Будет чисты хәрәкәте белән таныштыру һәм аның сафларына керү теләген уятуны максат итә. Наше движение, оно экологическое. Проводим мы разные субботники, разные мероприятия, уроки, ходим по школам, получается, рассказываем об экологии. Әлмәтнең Будет чисты экологик хәрәкәте республика командасының бер бүлеге. Татарстан яшьләр экологик хәрәкәтенә килгәндә, ул республиканың һәр почмагында актив һәм битараф булмаган яшьләрне берләштерүче экологик хәрәкәт. Будет чисты сафларындагы һәркем табигатьне ярату һәм саклауны, татарстанлыларның экологик мәдәниятен үстерүне үз итүче кеше. Наше движение было создано в 2015 году, и вот уже на протяжении 8 лет мы занимаемся экопросвещением молодежи Республики Татарстан, участвуем в эколого-просветительских, эколого-санитарных мероприятиях, организовываем субботники. Әлмәтлеләр экокультура проекты кысаларында интеллектуаль бәйгедә катнашты. 50 катнашучы арасында иң яхшы нәтиҗә күрсәтүче команда әгъзалары апрельдә республика этабында катнашачак. Лина Хәсәншина, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нәүрүз язгы көн белән төн тигезлеге бәйрәме. Табигатьтә барысы да актив рәвештә яңадан торгызыла торган матур вакыт. Азнакай халкыда театр тамашасы, биюләр һәм уеннар, күңел ачулар белән Нәүрүзне каршы алды. Ел сайын уздырыла торган бәйрәм быел да зур оешканлык белән үтте. Татар халкының милли аш-суларыннан өстәлләр сыгылып тора иде. Үзебезнең Чуварабдул җирлегенең менә шушы матур тәмле ризыкларын алып килдек. Үзебезнең иген басуларында үскән оннардан пешерелгән тәм-тумнарны. Бүгенге бәйрәмгә Әлкәй авылы халкы бигрәк тә әзерләнеп килгән. Аларның табынында йомыркасы да, кызыл катыгы да, хәтта көзге бакчадан әзерләп алып килгән чәчәк бәйләмнәре дә бар. Нәүрүз бәйрәменә бик теләп, бик әзерләнеп килдек. Төне буе тәмле әйберләр пешердек. Киләсе елыбыз, язларыбыз, җәйләребез матур булсын, якты булсын, тынычлык килсен илебезгә. Барыбыз да исән-сау, сәламәт булыйк, бәхетле булыйк. Бәйрәмгә килгән халыкны Азнакай шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов сәламләп, иң изге теләкләрен җиткерде. Рамазан аенда менә шундый матур бәйрәмебезне каршы алабыз, Нәүрүз бәйрәме. Шулай ук районның 7 авылыннан килгән Нәүрүз бикәләр арасында бәйге уздырылды. Алар катнашучылар алдында үз осталыкларын күрсәттеләр. Бәйрәмдә катнашучылар килен бикәләрнең тәмле куймакларын, чәкчәкләрен дә үз итеп карадылар. Нәүрүз бикәләргә мәдәният идарәсе җитәкчелеге тарафыннан дипломнар тапшырылды. Бәйрәм күңелле уеннар белән үрелеп барды. Бу көнне балалар өчен аттракционнар бушлай эшләде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тиздән яфраклар ярачак, җәй җитәчәк. Актив әлмәтлеләр инде эштә бердәм. Бәйрәмнәрдә күңелле итеп урамда уздырылучы чаралар сезонын башлап җибәрде. Калабызның яшьләр үзәге мәйданында молодежная весна яшьләр язы бәйрәме узды. Яшьләр язы бәйрәме җырлы биюле чыгышлар белән үрелеп барды. Бирдә шәһәр яшьләреннән тыш районыбыз авылларында да мәдәни тормышта кайнаучы егет-кызлар иҗади сәләтләрен күрсәтте. Büyük түгәрәкләре миңа больше ныграк ошый, чөнки беренче очракта ул үзеңнең татар милләтеңне хөрмәт итүеңне аңлата, икенчедән үз татар халкыңны яратуыңны аңлата. Шулай ук костюмнар бик матур. Яшьләр язы чын бәйрәмгә үрелде. Берәүләр концерт программасын караган арада, икенчеләр канат тартып, шүлмәк ватып, бүләкләр кисеп, Сабантуй мәйданчыгында көч сынашты. Минем уйлавымча, Әлмәт халкына җәйне китертү дип уйлыйм, чөнки җәй көне безнең урамда мондый мәҗлесләр бик халыкны якынайта, халыкка ямь өсти, һәм дә бу чаралар бик яхшы үтә.
Яшьләр үзәге һәм төрле чараларда катнаша алу мөмкинлеге булу студентларны куандыра. Египет кунагы калабызда үз иле белән Татарстан традицияләрен берләштереп чара уздыру турында хыяллана. Исәмсез, минем исем Тариком. Я студент второго курса нефтегазового направления Альмитского государственного нефтяного института. Родился и жил в Египте, сейчас я обучаюсь в России. Мне очень понравился город Альмитск, нефтяная столица Татарстан. Концерт программасын машиналарның кайсысы көчлерәк тавышлы икәнне чагыштыручы автозвук дәвам итте. Яшьләр үзәге мәйданчыгына җыелган һәркем күтәренке кәеф белән кайтып китте. Бүгенге язгы бәйрәмебездә без яшьләрнең активлыгын тагын да ассызыкладык. Матур җырлар, дәртле биюләр, менә шундый көчле музыка астында оештырылган чара, ул инде әлбәттә матур җәйләргә бер старт булып тора. Лина Хәсәншина, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Бүтін дөнья театр көне. Бу бәйрәм 1961 елда Халыкара театр институтының 9-нчы конгрессы тарафыннан билгеләнә. Традицион рәвештә театрда ике иң популяр жанр комедия һәм трагедия уйнала. Аларның символлары булып театр битекләр куела да инде. Әлмәт халкы үзенең татар дәүләт драма театры булуы белән чын-чынлап бәхетле. Аның тарихы 1944 елда башлана. Бүген биредә 120дән артык кеше көч куя. Артистлар, режиссерлар, костюмерлар, рәссамнар, кассирлар һәм башка күп кенә иҗади һәм техник һөнәр ияләренең тырышлыгы нәтиҗәсендә безнең театр Россиядә һәм оннан читтә дә билгеле. Әлмәт театры республикада беренчеләрдән булып фестиваль форматындагы спектакльләр куя башлады. Шуның белән Россия театр тәнкыйтьчеләренең игътибарын җәлеп итте. Гомумән, театр көне ул гади генә көн түгел, чөнки һәрбер кешенең тормышында инде театр булырга тиеш. Чөнки театр ул рухи байлыкта, театр ул авыр чакта яшәү дәрте өстәүче көч тә. Шуңа күрә һәрберебезне театр көне белән, бәйрәм белән. Калабызда озак еллар Әлмәт районы башлыгы булган Ришат Әбүбәкеров истәлегенә өстәл теннисы буенча традицион турнир узды. Мәрхүмне якын иткән кешеләр белән бер рәттән спорт сөючеләрне берләштергән ярышлар 3нче тапкыр узды. Ришат Әбүбәкеровның тормышында спорт зур урын биләгән. Ул һәр вакыт спорт белән шөгыльләнүгә вакыт таба торган булган. Марсель Бикмуратов Ришат Әбүбәкеров белән 80нче еллар башыннан комсомол сәркатибе булып эшләгән вакыттан ук таныш. Актив тормыш рәвешен алып бара иде. Буш вакыты булганда гел өстәл теннисын уйный. Ул аның яраткан спорт төрләренең берсе иде, дип искә ала Әлмәт районы профсоюзлары координация советы рәисе. Он был инициатором развития физической культуры и спорта в нашем городе. Сам был показателем, он был эталон, вел активный образ жизни. И все теннисисты его прекрасно знают. И в дань его памяти мы решили все-таки провести этот турнир. 3-й год мы проводим его. Оештыручылар сүзләренчә, Ришат Әбүбәкеров истәлегенә үткәрелүче турнирда катнашучылар саны елдан-ел арта. Узган елдан айырмалы буларак, быел турнирда катнашучы балалар өчен 18 яшькә кадәр категорияда бар. Барлыгы турнирда 7 яшь төркемендә катнашучылар көч сынаша. Иратлар 18-34, 35-49, 50-64, 65 һәм зуррак категорияләрендә уйнады. Хатын-кызлар өчен 18-49, 50 һәм өлкәнрәк яшь төркемнәре каралган иде. В теннисе, наверное, самая сложная подача, потому что подачи бывают самые разные, обратные, получается, их тяжело научиться, надо очень много подавать. Турнирда Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск, Баулы, Зәй шәһәрләреннән килгән өстәл теннисын сөючеләр катнашты. Бүгенге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз, исән сау булыгыз.